Шәҗәрә байрамдарын Башкортстан халык иҗады үзәге 6-нчы мәртәбә оештыра. Краснокама ягында үткән Шәҗәрә байрамы Гәрәй, Янәй, Кыргыз ырыу башкортлары тарихына арналган фәнни-гамәли конференция эше белән тагыла байыны. Бұл конференция Гәрәй башкортлары турында. Монда килде безгә кунактар илдәрдән, Қазақстан, Үзбәкстан, Кыргызстан илдәреннән килделәр. Галимдар, 20-гә якын галимдар килеп, ошо Гәрәй ырыуының гомумән тарихы турында әңгәмә алып барды. Батухан, Темирлан заманынан килгән бик зур ырыу булган Гәрәй ырыуы Яңавыл, Краснокама, Балтасы, Илеш, Тәтешле һәм Казакстан Республиканың таныш районнарында яшәйләр. Монда мына Краснокама районының 10 авылынан килгән Гәрәй гаилә династияләре битендә. Сүзне башлыйм картәтәмнән. Исеме Гали Әхмәт, мактаулы, данлы исемле картәтәмә зур рәхмәт. Сабантуй көнне дөньяга бер сабый аваз салган, таза, көчле малайны ямьле җәй каршы алган. Картәтәем бар эшне дә бик җитез төгәл белгән, мавыгып эшләгән эше марташылык булган. Бу бәйрәм бик кирәк бәйрәм, чөнки бу бәйрәм аркасында гаилә үзенең туганнарын таба, гаилә үзенең тамырын таба, эзләп таба. Шуннан соң бу балаларны тәрбияләү, балалар гына түгел, ул безнең үзебезне дә зур гына яшьтәге кешеләрне дә тәрбияләй, чөнки без менә туганнарыбыз арта аралашабыз, яшәүе җәмнәрәк була. Көчеңде йәлләмәй, үз халкыңның тамырын белеү. Ул бит иң зур патриотизм дигән һүз. Халыкты ярату, ереңде ярату, телеңде, илеңде ярату дигән. Краснокама районында Гәрәй, Янәй һәм Кыргыз ырыу башкортлары яшәй. Олы Башкортстанга ингән Актаныш яктары ла Гәрәй башкортларының асаба йөрдәре булган. Күрнекле этнограф Раил Кузиевның язмаларыннан безгә бик күп белешмәләр килеп җитте. Ул булай дия: Алтын Урданың ике күрнекле шәхесләре Конгур һәм Керейлар үзләренең даннары белән Идел Урал буйларында бик күп гомер иткәннәр. Башкорт ел язмаларыннан тагын Уфа тирәсендә Агыйделнең Дим елгасын койган өлешендә Кунгурат дигән крепост була. Уфа елгасы буйлап тауда Керей ханның сарайы була. Шушында ук Юрман табын башкортларының шәҗәрәсендә Гәрәй ханның яшәгәнлеге әйтелә. Хөрмәтле тарихчылар, хөрмәтле шушы өлкәдә тарихны өйрәнүчеләр. Тарих Гәрейлеләрне төрле җиргә ташлый бит. Гәрейлеләр Краснокамада, безнең Башкортстанның Илеш, Тәтешле, Янаул якларында, Татарстанның Актаныш районында бар. Әмнә Ишембай, Бирҗән, Әбҗәлил, Баймак якларында да бар. Революцияга кадәр булар Гәрейләр Керей Кыпчак волосты булып торганнар. Күрәбез, без бер-беребездән еракбыз. Әмма без туганнар. Милости просим на новоселье в семье Сюткиных. Новоселье без веселья не положено встречать. Надо вдоволь веселиться и гостей приглашать. Краснокама районындагы рустар Рәсәй губерналарынан күчерелгән крепостной крестьян тукымдары. Улар Емельян Пугачев явында, Октябрь революциясында, граждандар хугышында әүдем катнаша. Краснокама ягы халкы һәр кайһыһы дәррәү үз тамырларын барлап шәҗәрә төзегән. 6-нчы бөтә республика шәҗәрә байрамын һәр кем тантана белән каршыланы. Пирог сдобный заносила, пирог сдобный заносила, люли-люли заносила,
мен өзім білер етерімді тоғаны. Мұны Алатаудың бір 15-леген ауылы керек қыпсақ екені бізді білдік біз. Мұнда Шымбайдың бір көбірек ауылдары үйіне бір ұнлап керек қыпсақ ұнытмаға біз. Мұна мен өзім білер етер ойына 3-4 ауыл, һәм Бүрген райының біріс ауылы. Уяту бар бұны, бұна Алатайлар мені әйте тұрған біз сыңғытқандың ярсығы теп. Ярсығы шежардан ханап келелі. Шундай империя болған, шундай зор хан болған, идеология болған, ғаскәрі көп болған, болуы мүмкін. Топонимия келгенделеді, қатта шул біздің ұқсашлықты көреді. Әлі мен жолда келгенде ойлап көріп білдім. Мұна Елан бізделі бар, Елан елғағы бар, Елан станцияғы бар Ускакалика бойында. Әңгәрсәк деген шешме әлі де бар. Шундай ұқсашлықтар, қатта олар да көреді біздің керейлердің қапсақтардың туғанлығына. Быйылғы шәжәрә конкурсында 60 шәжәрә тәкъдим ителде. Уларҙы Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты, Башҡортостан дәүләт архивы, Зәки Вәлиди исемендәге дәүләт китапханаһының боронғо ҡулъяҙмалар бүлеге, республиканың милли музейы белгестәре ҡараны. Я всю жизнь считал себя башкиром, но какого рода, я не знал. Я в молодости даже не знал, сколько племен разных, сколько из каких народов башкиры состоят, из каких родов. Вот. А сейчас я уже знаю конкретно. И мне это очень интересно. Душа радуется тому, что я узнаю все больше и больше о своем роде, о своем народе. Потому что раньше этого не было. Нас считали башкиры, потом почему-то нас начали писать татарами. Вообще непонятно. А язык, род свой, история своего народа. Это история страны. Не зная историю народа, мы не будем знать историю страны. Тарих институтында эшләгән Михаил Иванович Роднов фикерен сәйинде мына ошо 1912 елда үткән авыл хуҗалыгы исәбен алу мәгълүматларында милләт ул дөрес күрсәтелгән исәпләйде. Шуңа күрә дә архив документларына ышанырга мөмкин. Чөнки ул вакытта әлеге вакытта гына булып күрсәтү булмаган берсенең. Икенчедән, ул вакытта бит инде башкортлар мына ердән хуҗага булгандар, асабалар дип әйтәбез, русса вотчинник булар. Һәм мына шуңа күрә дә уларда ошо ер бүлеп биргән вакытта инде вотчинникларның күбрәк өлешчәнлегендә, припущенникларга, ситтәнки арендаторларга күбрәк булган. Мана шуңа күрә дә башкортлар улар үзләре мына икенче милләтте башкорт дип яздыруга каршы булгандар. Өчен дигәндә, уларның ерләренә претендентлар уже күбәя бит инде. Мана шуңа күрә дә ул вакытта мына ошо асабалык институты ул ябык институт булган. Ул башкортлар монда керү мөмкин булмаган, аны сыгау мөмкин. Башкортлар мана припущенник булып биткәннәр бит инде күп кенә авылларда. Кирәк онда мөмкин булмаган. Шуңа күрә ул вакытта мана башкорт тикәр, татарлар бикер булган вакытта иптәрләр тикәр була бит инде. Мана буларга ышанырга мөмкин. Внутри исторического Башкортостана мы очень хорошо вписывались, потому что ясно, что башкиры проживают далеко на юг, на восток и на север, за границами, административными границами Республики Башкортостан. И получилось так, что именно башкиры Гайна остались внутри границ Пермского края, Удмуртии и Свердловской области. Хотя в историческом Башкортостане мы знаем, что родовые земли вот именно племени Гайна начинаются здесь, у истоков, у устьев реки Белой. Esen de bir olursa
Килен, тüklе аяктарың менән düşкән ерең таш булһын. Амин. Йомшак төште, йомшак. Килен тулы балмай булһын. Балдай татлы булһын. Амин. Балаларың артып торган киленкәем бәхтең менән. Фидан Мәргәнов үз гаиләһенең генә түгел, борынгы көнбайыш башкорт ыруларының береһе булган Кыргыз ырыуының шәҗәрәһен төзегән. Тарих юллау, алтын юллаудан да кызыграк һәм саваплырак ди ул. Без бүген монда Куян авылына Гәрәй ырыуы җыенына килдек. Без үзебез Илеш районына электән Кыргыз ырыуы волысы халкы безнең бабаларыбыз. Бүгенге шәҗәрә буенча шәҗәрәләр әлбәттә бик күп килгән. Кыргыз ырыуыннан да, Гәрәй ырыуыннан да, Янәй ырыуыннан да килгәннәр. Инде мин үземнең шәҗәрәне узак еллар төзегән кеше буларак шуны әйтәсе килә. Пока һәр килгән авылларның шәҗәрәләре ревизия материаллары буенча гына төзелгән. Бәлки анда 8, 9, 10 буыннан артмай. Авылларның шәҗәрәсе бер ыру кешеләре, бер ыру авыллары булса да, әле пока связь, элемтәләре пока юк. Юк, менә шул бик сизелде инде. Калган яклары булай әзерлекләр инде. Күрсәтүләр, материалларны күрсәтү бик яхшы әзерләнгәннәр. Краснокама районында үткән шәҗәрә байрамында төпле эшләүче яңа шәҗәрәселәр билдәле булды. Илеш районы Түләкәй авылынан килгән Назир Рәхимов архив материалларына нигезләп бик төпле шәҗәрәләр төзегән. Biz İliş rayonundan Tüleki avluna geldik. Tüleki avlu burunga avlu 1696 yılına digi salıngan Vaktanış rayonundan Tüleki avluna gelgen kişiler ulan. Partiyim, patatiler, Bileki şahında Silileri, toğanlarımız İliş rayonunda көп, Краснокам rayonunda Mulla zatından deyip elek repressiya bolğaşındalar. Aralaşmaganlar, hazırda dövrle özgergeç. Olar iske düşürüp algan edik, şundan soň bizim Başkiriyada bitne şejerlenleri kuzalıp bitti. Şundan soň alarını men jullap tapıp, özüne oruy turip şejer etip şejerlendi. Neftikamdan qaytkanda özüme İliş rayonuna bir tig awraqına toqtagan edim. Maşinama atılıp. Үйгө оттана кичкене. Шул үйгө кирген едим. Тугандар болуп чыкты. Шундай кызык болду мен. Иң бурунку Гәрәй ырыуы менә башына инде Гәрәй ханнан. Ondan sonra 23 буын булып чыга инде бүгүнкү вакытта. Шушы Гәрәй хан шәҗәрәсен минем җырак бабам инде менә Шохи Әхмәт мулла Актаныш районунан менә шушылай гарәп графикасы белән эшләп калдырган. 1869 елда. Ул бүгүнкү көндә Казанда саклана. Мен шуны жоллап таптым. Шуны менә бүгүнгө кириллицага күчереп, шойтып эшләдем. Именно озакы 6 буынны. Бүгүнкү көндә үстәдем инде, җитмәгән. Демәк, бүгүнкү Краснокама йыйынындагы күп халыклар ушунда бар. Шушы шәҗәрәдә минем 2 авыл. 2 туганым, значит, Әбелкерем мулла белән Масхаритдин мулла. Берсе Бөртөк авылына килгән мулла булып указ белән, берсе килгән Мышта авылына. Алардан туган балалар барысы да яшәйләр. Күбрәк менә шушы Куян авылы тирәсендә, Бөртөк авылы, Мышта тирәсендә, Нефтекамскийда. Шуннан соң минем шәҗәрәдә тагы менә нәселләр дәвамлы күренеп тора. Кабан авылы, Куян авылы, Янҗигит авылы. Менә шушы Гәрәй ырыуына чыккан кешеләр илнең бу ягына чыгып, авылга нигез салганнар. Ыру исеме Гәрәй ханнан килә. Гәрәй ханнар алар Кырым ханнары, шуларда менә килгән инде бер туганы, шушы тирәгә җирләрне алган. Шуннан соң ул Гәрәй хуҗа булгач инде Гәрәй җирләр дип, Гәрәй волосы дип революция хәтле Актаныш районына, менә Краснокам районына Гәрәйский волость дип йөртелгән. Асабалы башкортлар. Безнең шушы Гәрәй ханнан чыккан ырудашлар Гәрәй волосыннан чыгып, бүгүнкү көндә уже Рәсәйгә таралганнар. Мин менә әйтә алам инде, алар Рәсәйдән чыгып, чит илләрдә дә бар. Франциядә бар, Португалиядә, даже Австралиядә дә бар. Гарәбстан илендә дә бар. Агач тамырыннан ныклы була. Шәҗәрәдә бит шул агач формасында без тамырлары белмәсәк, безнең киләчәк
жигитем билгисиз. Шәҗәрә төзүчеләр, галимнәр, архив хезмәткәрләре белән очрашты, үз эшләренә баһа алды. Төп шарт шәҗәрәнең архив материалларына таянып төзелүе, нигезле булуы. Һәр кайсыбыз шушы тарих өлкәсендә тотынсак, безнең эшләребез дә, юлларыбыз да барсы да уңар, Алла бирсә. Ышанабыз, Краснокама җирендә шәҗәрә үткәреп, бер зур адым эшләсәк, бүген конференция үткәреп, икенче зур адым эшлибез. Без инде шәҗәрәдән узып югарырак барабыз. Мин, мәсәлән, үземнең шәҗәрәмдә 19 буынны беләм. Хәзер мин 19 буынымны өйрәнгәндә, мин аны үземнекен генә өйрәнеп, һич алай барып булмый. Мин монда, без менә Людмила ханым белән, без авылыбызның 19 егерме буынын белдек. Монда минем нәсел генә керми, бүтән авылым керә. Монда мин Кытайга да бардым. Менә санап киткән Башкортстанның районнарында. Свердловскидан килде, менә безнең кунагыбыз утыра. Ул 3 мәртәбә килеп китте, үзенең белгәннәрен һәм без белгәннәрне белешергә. Залдагылар безгә бик күп мөрәҗәгать иттеләр. Менә шулай итеп, Краснокама җирендә бүгенге конференция шул кадәр урынны үтә ки, шул кадәр урынны сайланган. Теге вакытта шәҗәрә Краснокамада беренче безнең авылда үтсә, монсы беренче руны өйрәнү безнең авылда үтә. Без тагын да күбрәк монда эшләячәкбез. Руны белү турында. Без инде шәҗәрәдән үттек. 20-19 буыныңны белгәннән соң инде безгә ру кирәк, күбрәк кирәк. Без кайдан? Менә шуның өчен без үтенәбез тарихчыларга, монда килгән, шушы өлкәдә эшләгән хезмәткәрләргә, безгә ярдәм итегез. Без Актаныш-Баш җирлегендә шушы хәзинәне җыя алабыз без аны. Ел сайын җыелырга без план курыйк. Сез безгә булышыгыз. Biz Құрылтайдан һәм фәнни хезмәткәрләрдән әйдәгез, авылдашларыбыз, сорыйк әле, безгә тирмә бирсеннәр иде. Ярай ырыуында улы байрам, ярай ырыуында алтын түн. Башкортостан первый раз я смотрю, все, большинство на меня похожи, много, там молодые люди есть. Смотрю, все в Казахстане много похожи. Сейчас вот смотрю, везде там, например. Приятно же, когда ты родственные отношения, это же не война. Это у нас в Казахстане Назарбаев создал же, 130 национальностей живет, у нас никогда такой конфликт не было. Поэтому мы должны сблизиться, историю вместе изучить. Например, то, что для меня интересно, например, если Кирей изучить, например, книги писать про них, говорить, бытность, как живут, ну, веками же мы же потерялись, например. Вот сейчас смотрю, мне приятно. Кирей, там основной, там это родовое племя, которое образует казахский народ. Казахский народ сейчас 43 племя там образует, 43, 25, младший жуз 25, средний жуз 6, старший жуз это 12, 43. То же самое Башкирстан, около 15, там крупные вот это, там родоплемя, потом мелкое, около 40 образует. И Каргалпак тоже также образует. Там. А Кирей, основной, это Кирей, потом Кирей там. Кирей.
потом Найман есть, Кире есть, Конрад есть, Аргын есть, Кипчак есть. Там. А Кипчакский, знаете, когда-то Кипчакское государство было, туда 92 рода племени там ходило. Из них сейчас в основном 17 казахский народ образует, казахский нацию образовал, казахский, объединивший казахскую нацию образовал. Нация. А потом из этого, сейчас к этому пришли 43. Потому что вот это родоплемя, смотрите, когда-то вот это Шижре нас прервал, постоянно прервал, старались прервать. Почему? Потому что родоплемя, они очень сильны были, не могли разрушить, не могли там подойти ни с какой стороне. Приехал из Нукуса, из Каракалпакии. Работаю директором Института истории, археологии и этнографии Каракалпакского отделения Академии наук Узбекистана. Мне очень понравилась сама идея проведения такого рода, такого характера праздников и конференций, потому что наши народы, башкиры и каракалпаки, связывают очень древние корни, особенно если посмотреть на процессы этногенеза и на этническую историю. Именно Приуралье, это, мне кажется, и Приуралье — это регионы, где связывают наши народы вместе. Они продолжали в течение тысячелетий наши взаимоотношения. И я очень рад, что вот благодаря современности, современным условиям появилась такая возможность возрождения собственной культуры, изучения, углубления наших историй. Біріншіден, башқұртлардың мұрат өткеніне шақырғанына жүдә қуаныштымын. Көп рахмет айтамын. Бүгінгі байрам мен үшін үлкен тәсір қалдырды. Біз өзімізді шежіре көрсетуін шөлкілбестіргенбіз телевидениеде, тарих темасында. Ойлаймын, руларды үйрену арқалы, қауымдарды үйрену арқалы, зерттеу арқалы, бұл халықтың, үлкен бір халықтың, үлкен бір миллеттің этник тарихын үйренуге болады. Жұмысларыңызға, істеріңізге үлкен табыстар тілеймін. У меня корни отсюда. А то, что из рода Гирей, это доказала инициативная группа здесь в Актанушбаше есть, которая, да, вот я был, в частности, у Бахтиевых. Вот, они нашли то, что действительно, да, мы род Гирей. Biz özümüzün neslini izleye başladık. Şecaret izleye başladık. Şecaret olaygandan olaya. Akırına bu bizim neslinin keganatı sol ruha aylandı. Şecaret neşle bitirdik. Dayışı nemişlerge bilgili tügül. 19 буынымны таптым. 19 буынны тапқаннан соң инде безгә уй килде. Безнең ыру нинди ырусың? Каян килгән? Без менә Герей ыруы икәнлегебезне төшендек. Һәм аның турында без хәзер бик күп тәгълимат җыярга уйлыйбыз. Безгә инде тарихчылар, фәнни хезмәткәрләр булышсын ия. Без менә шу Актанышбашта шундый үзәк ачарга уйлыйбыз. Герей ыруын оештыручылар, Герей ыруы турындагы бүтән язмаларны, чыганакларны җыйнап, киләчәк буынга җиткерү безнең уй. Краснокама районы Кыргыз, Янәй, Гәрәй ыруы башкортларының янтиеге. Был төбәк халкы үзенең борынгы башкорт телен онытмай, башкорт теленең көнбайыш диалектында һөйләшә. Ил хәтеренә, тарихка уелган батыр нәселдәр республика шәҗәрә байрамы сәхнәһендә сыгыш яһана.